Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Нәрсә ул Коръән? Коръән ул Җәбраил фәрештә аша Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә иңдерелгән Аллаһның сүзе. Аллаһ Таала әйтә: "Тәнзилул китаби миналлаһил азизил хаким." Китапның иңдерелүе бөек һәм хикмәт иясе булган Аллаһтан. Коръән ул кешелек өчен дөрестлек белән хатаны аерып күрсәтүче чыганак. Һәм аннан башка һичшиксез кеше адашып һәлак булачак. Аллаһ Таала моның хакында булай дип әйтә: "Худал линнаси ва баййинатин минал худа вал фуркан." Ягъни кешеләр өчен һидаят, туры юлны күрсәтүче һәм хакны ялганнан аеручы ачык дәлилләр. Коръән Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә гарәп телендә генә ингән. Шуңа да карамастан Коръәннең мәгънәләре төрле телләргә тәрҗемә ителгән. Ул тулайым китап буларак бер иңүдә иңмәде, бәлкем 23 ел дәвам итте. Шуңа күрә Коръәнне дөрес аңлау өчен аятларның нинди хәлләрдә иңүен белү мөһим булып тора. Ә мин Коръәннең Аллаһтан булуын ничек белә алам соң? Беренчедән, Аллаһ Тааланың аны саклавы. Коръән озын вакыт дәвамында кулланылып та иңгән көндә кебек үк сакланган. Бердән-бер дини мөкаддәс текст. Аның иңүенә 1400 елдан артык вакыт үтте. Шулай да аңа бер нәрсә өстәлмәгәндә, киметелмәгәндә һәм төзәтелмәгәндә. Моның хакында Раббыбыз булай ди: "Инна нахну наззална ззикра ва инна лаху лахафизун." Һичшиксез Коръәнне без иңдердек һәм без аны үзгәртелү, югалудан саклыйбыз. Коръән язылган хәлендә генә түгел, бәлкем иратлар, балалар һәм хатын-кызларның йөрәкләрендә сакланган. Бүгенге көндә миллионлаган кешеләр Коръәнне башыннан алып ахырына кадәр яттан беләләр. Икенчедән, фәнни мөгъҗиза. Коръән фәнгә каршы килми, бәлкем аның хакыйкатьләрен раслый гына. Моның иң ачык мисалларынан күп кенә Коръән аятләренең төрле фәнни өлкәләрдә булган нечкәлекләрне төгәл итеп тасвирлавы. Мисал өчен, эмбриология, метеорология, астрономия, геология һәм океанография. Фән галимнәре аның тасвирлауларын 7-нче гасыр китабы өчен искиткеч төгәл дип саныйлар. Аллаһ субханаһу ва тааля булай ди: "Санурихим аятина фил афaqi ва фи анфусихим хатта ятабайяна лахум аннаху ал-хaq." Аларга офыкларда һәм үз нәфесләрендә аятларыбызны күрсәтәчәкбез дә, алар беләчәкләр ки, ул Коръән хак. Хакыйкатьтә Коръәндә әйтеп үтелгән күп кенә фәнни ачышлар технологик прогресс аша күптән түгел генә беленде әле. Фән кеше эмбрионның үсешен, ике диңгез очрашып, һәрберсе үзенең температурасын, тыгызлыгын һәм тозлылыгын саклаган хәлдә араларында киртә барлыгын ачыш ясады. Ә Аллаһның бу аятлары ап-ачык итеп Коръәндә 1400 ел элек әйтеп үтелгән иде. Өченчедән, бердәнберлек һәм уникальлек. Коръән иңгәннән бирле аның кебек үзенең матурлыгында, сөйләмендә, гүзәллегендә, хикмәтендә һәм башка камил сыйфатларында беркем бер генә сүрә дә китерә алмады. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ин кунтум фи райбин мимма наззална ала абдина фa'ту би суратин мин мислихи вад'у шуһадаакум мин дуниллахи ин кунтум садиқин." Әгәр дә кулыбызга иңдергән нәрсәдән Коръәннән шикләнсәгез, сез дә аңа охшаш бер сүрә уйлап табып, китерегез һәм үзегезгә бу эштә Аллаһтан башка шаһитләрегезне, ярдәмчеләрегезне чакырыгыз, әгәр тугры кешеләр булсагыз. Һәм бүгенге көнгә кадәр беркем дә бу сынауга җавап бирә алмады. Дүртенчедән, анда каршылык булмау. Кешеләр нәрсәдер язганда һичшиксез грамматика, орфография ягыннан яки сүзләрендә бер-берсенә каршылык булып, яки дөрес булмаган нәтиҗәләр һәм башка төр хаталар ясыйлар. Ә Коръәндә бер нинди каршылык та юк. Булсын ул фәнни аңлатмалар яки тарихи фактлар һәм вакыйгалар. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Афала ятадаббарун ал-Qur'an, валау кана мин инди гайриллахи лаваҗаду фиһи ихтилафан кафира." Әллә алар Коръән турында фикерләмиләрме? Әгәр ул Коръән Аллаһтан булмаса, анда мәгънәләре туры килмәү кебек бик күп каршылыклар табарлар иде. Сорау: Коръәнне Мөхәммәд пәйгамбәр яза алмый идеме? Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм
Peygamberinin укый да, яза да белмәве тарихта билгеле факт. Ул бер өлкәдә дә белем алмаган, шуңа күрә дә фәнни, тарихи нечкәлекләрне һәм бу китапның искиткеч әдәби матурлыгын аңлата алмас иде. Коръәндә килгән элекке халыкларның һәм цивилизацияларның тарихи риваятләренең төгәллеге кеше яза алмас дәрәҗәдә бөек. Шуңа да Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва ма кана хазал Кур'ану ан юфтара мин дуниллаһ." Бу Коръән Аллаһтан башка берәү тарафыннан булган уйдырма түгел. Коръәннең максатлары нинди? Беренчедән, бердән-бер хак иләһкә ышану һәм барлык ялган иләһләрне кире кагу. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва илаһукум илаһу вахид, ла илаһа илля хуар-рахманур рахим." Сезнең илаһегез бер илаһ, аннан башка һичбер хак илаһ юк, рәхимле, шәфкатьле. Коръәндә килгән иң мөһим тема ул бердән-бер хак Аллаһка ышану. Аллаһ Тааля безгә аның тиңдәше дә, улы да, охшашы да булмау турында хәбәр итә. Аннан башка беркем дә гыйбадәткә лаеклы түгел. Бер нәрсәне дә Аллаһ белән чагыштырып булмый һәм бер нәрсә дә аңа охшамаган. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва'будуллаһа ва ла тушрику биһи шай'a." Аллаһка гыйбадәт кылыгыз, аңа бер нәрсәне дә тиңдәш итмәгез. Бердән-бер Аллаһ үзе генә гыйбадәткә лаеклы булгач, димәк Аллаһтан башка нәрсәләрне һәм ялган иләһләрне кире кагу тиешле була. Икенчесе, элекке заман кыйссаларын сөйләү. Коръән файдалы сабаклардан торган күп кенә риваятләрне үз эченә алган. Аларның арасында Адам, Нух, Ибрахим, Айса һәм Муса кебек элекке пәйгамбәрләрнең хакыйкый кыссалары килә. Бу кыссалар турында Аллаһ Тааля булай дип әйтә: "Лaqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab." Аларның кыссаларында акыл ияләре өчен зур гыйбрәт бар. Өченчесе, безгә кыямәт көнен искә төшерү. Бу күркәм китап безгә барысы да үлемне татыячак һәм һәр эше һәм сүзе өчен хисап тотачагын искә төшерә. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва надъу al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah, fala tuzlamu nafsun shay'a." Biz кыямәт көне өчен мизаннарны куячакбыз. Бер генә җанда зулым кылынмас, рәнҗетелмәс. Дүртенчесе, хакыйкый тормыш рәвешен чынга ашыру. Барысыннан да мөһимрәге, Коръән кешенең тормыш максаты бердән-бер Аллаһка гыйбадәт кылу икәнлеген өйрәтә. Һәм кеше үз тормышын Аллаһ риза була торган хәлдә яшәргә тиеш. Гыйбадәт төшенчәсе исламда Аллаһ яраткан һәм риза булган бар эшләрне һәм сүзләрне үз эченә ала. Булсын алар ачык яки яшерен. Шулай итеп, мусульман кешесе Аллаһ Тааляның әмерләрен үтәп, аңа гыйбадәт кылган булыр һәм тормыштагы максатын чынга ашырыр. Коръәндәге кайбер гыйбадәт төрләре белән танышып китик әле. Намаз. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Я айюһаллазина аману ркъу васджуду ваъбуду раббакум вафъалул хайра ла'аллакум туфлихун." Эй иман китергән бәндәләр, руку һәм сәҗдә кылыгыз, Раббыгызга гыйбадәт кылыгыз һәм игелек эшләгез, бәлкем сез уңышка ирешерсез. Садака. Моның хакында Аллаһ Субханаһу ва Тааля булай дип әйтә: "Ва анфиqu хайран ли анфусикум, ва ман юqa шухха нафсихи фа улаика хумул муфлихун." Һәм сезгә биргән ризыклардан бер өлешен үзегез өчен яхшырак булган шәкелдә сарыф итегез. Кем дә кем үзенең кымсызлык хирысыннан курка, шулар уңышка ирешүчеләр. Шөкер итү һәм рәхмәтле булу. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Валлаһу ахраҗакум мин бутуни уммахатикум, ла та'ламуна шай'a, ва җа'ала лакум ас-сам'a вал абсара вал аф'ида, ла'аллакум ташкурун." Аллаһ сезне бер ни белмәгән хәлегездә аналарыгызның карыннарыннан чыгарды. Сезгә колаклар, күзләр һәм аңзиһен үзәге булган күңелләр бирде. Бәлкем сез шөкер итәрсез. Гадел булу. Аллаһ Субханаһу ва Тааля моның хакында әйтә: "Я айюһаллазина аману куну каввамина бил-қисти шуһада'a лиллаһ, валау ала анфусикум ауил валидайни вал акрабин." Эй иман китергәннәр, үз-үзегезгә яки ата-ана һәм якыннарыгызга каршы булса да, гаделлекне нык яклаучылар һәм Аллаһ ризалыгы өчен шаһид кылучылар булыгыз. Сабыр итү. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Васбир фа инналлаһа ла юди'у аҗрал мухсинин." Сабыр ит,
дөреслектә Аллаһ изгелек кылучыларның әҗерләрен юкка чыгармый. Изгелек эшләү. Аллаһ субханаһу ва тааля моның хакында булай ди: وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. Иман китергән һәм изге гамәлләр кылганнарга Аллаһ мәгъфирәт һәм зур әҗр вәгъдә итә. Кыскача, Коръән кешеләрне ничек итеп бердән-бер хак иләһкә гыйбадәт кылырга һәм шул рәвешле тормыштагы максатларын чынга ашырырга һәм ике дөнья бәхетенә ирешергә өйрәтә. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. Һич шиксез, без китапны сиңа кешеләр өчен хак белән иңдердек. Кем аның белән гамәл кылып һидаят тапса, үз файдасына. Кем ул китап кушканча гамәл итмичә, туры юлдан адашса, үз зарарына булыр. Субханакаллаһу ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.